Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Помидор 13%-ка, хыяр 21%-ка кыйммәтләнде. Бәяләр артуы ни белән бәйле? Балаларга айрым мәхәббәт белән Шалда ел тәрбиячесе 2026 бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Помидор 13%-ка, хыяр 21%-ка кыйммәтләнде. Сатып алучылар бәяләр артуын 2026 елның гыйнварның 1-2 атнасында ук билгеләп үтә башладылар. Бу Росстат мәгълүматлары белән дә раслана. Төп сәбәп әлбәттә сезонлылык. Елның салкын вакытында яшелчә һәм җиләк җимешләрне теплицаларда үстерәләр. Әмма бәядә чагылыш тапканы башка факторлар да бар. Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Эшмәкәрләр сүзләренчә, логистик чыгымнар 20%-ка кадәр үскән, гомуми инфляция да тизләнде. Булар барысы да продукцияның ахыргы бәясендә чагыла. 1 килограмм кыярның бәясе 300 сумнан 700 сумга кадәр. Начался новый сезон тепличные. Даже с соцветием вот к нам пришли новые огурцы по 700 рублей, конечно. Но это вот новый урожай. То есть это самые вкусные огурцы. Они отличаются очень сильно. Их очень любят, пупырышки маленькие. Ну, конечно, то, что дорожает все продукты, бензин подорожал. Помидорның 1 килограммы 250 сумнан башлана. Сатучылар билгеләп үткәнчә, китерү белән проблемалар юк. Томатларны Россиядән гына түгел, якын чит илләрдән дә китерәләр. Помидоры у нас привозят и ростовские теплицы, это Краснодарский край. Также у нас приходит Дагестан, Туркменистан, Азербайджан. Наши чуваши дают тепличные в это хозяйство тоже помидоры. Бәя ни кадәр югары булса, сатып алу сәләте шул кадәр түбәнрәк. Моны эшмәкәрләр дә билгеләп үтә. Аларның сүзләренә караганда, гыйнварда тынлык күзәтелә. Шуңа күрә сатып алулар күләме дә кими. Хәзер алар якынча 6%-ка азайган. Спрос сейчас стал ниже, поэтому стали завозить меньше товара. Это касается и огурцов, и помидор, и зелени. То, что людей стало меньше, все вышли на работу, кушать стали меньше. В основном перешли на капусту, свеклу, морковь, борщи, супы готовят. Так что салатики немножко на втором месте начали возить меньше, раза в 2. Эшмәкәрләр фаразлавынча, помидор һәм хыярга бәяләр төшә башлаячак. Гадәттә бу теплицаларда җылыту сезоны ахырына туры килә. Ә ул вакытта энергия чыгымнары кими, яшелчәләр белән тәэмин итү арта. Шулай ук ачык грунтта үстерелә торган помидор һәм хыярлар китерә башлаячаклар. Бу шулай ук хакларның кимүенә китерәчәк. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Балаларга айрым мәхәббәт белән 42-нче мәктәптә ел тәрбиячесе 2026 бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. 9 мәктәпкәчә белем бирү педагогы финалга чыкты. Алар үз хезмәттәшләре өчен мастер-класслар күрсәтте. Балалар тәрбияләүдә үз алымнары белән уртаклашты. Кем иң яхшысы булды? Бу хакта алдагы минутларда. Анна Гудожникова инде 10 ел 107-нче балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Ул бу һөнәрне бала чактагы үз укытучысы үрнәгендә сайлаган. Ел тәрбиячесе бәйгесе өчен Чаллылы үзебезнең ишек алдын төзибез проектын әзерләгән. Это конструктор. Вот я что сделала? Мое авторство я внесла цвета и оттенки по ФОП-ДО, разработала образцы построек, технологические карты конструирования и разработала дополнительную образовательную программу. А чем это поможет детям? Это поможет развить профориентацию, технические навыки. Башка педагоглар да мәктәпкәчә яшьтәге балаларга юнәлдерелгән мастер-класслар әзерләгән. Тәрбиячеләр белдергәнчә, эшләү чорында алар бер кайчанда бу хезмәтләреннән туймаган, чөнки балаларны ярату бәхет китерә ди алар. У меня патриотическая тема. Мы с ребятами сделали поделки. Татарстан, город Набережные Челны, поделки разных техники. Я демонстрирую работу по нравственно-патриотическому воспитанию. Показываю о том, как мы в детском саду прививаем у детей любовь к родине. Бәйгенең максаты иң яхшы педагогны гына сайлап калмыйча, мәктәпкәчә яшьтәге балаларны тәрбияләүнең төрле алымнары белән дә уртаклашу. На сцене происходит очень интересное действие. Каждый из 9 участников показывает свой мастер-класс, свою какую-то педагогическую находку.
И по результатам уже этого мастер-класса у нас будет 3 победителя, 1, 2, 3 место и 6 номинаций. Белоснежка балалар бакчасы тәрбиячесе Альбина Валиева җиңүче булды. Икенче урынны Лилия балалар бакчасы тәрбиячесе Аделия Фасаева алды. Җиңүчеләр өчлеген Йолдыз балалар бакчасы тәрбиячесе Ландыш Гыйззатова йомгаклады. Алар бәйгенең киләсе этабына үтте. Ул исә 8 февральдә Орчада узачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, яңалыклар. Горизонт ортында шолы картиналар галереясында Василий Захреддиновның шәхси күргәзмәсе ачылды. Зур залның диварларын 113 бизи. Рәссам пейзажлар һәм натюрмортлар ясый. Рәсемнәрдә кояш чыгу һәм баю күренешләре, елгалар һәм күлләр. Үз эшләре турында рәссам хезмәттәшемә дә сөйләде. Бызда йөрүче теплоходны ясарга карар кылдым дип искә ала Василий Захреддинов. Рәсемнәрне ул мәктәптә укыганда ук ясый башлый һәм менә 10 елдан артык шул эше белән шөгыльләнә. Рәссам майлы һәм акрил буяулар белән эшли. Это масляные краски. В основном масляные краски. Конечно, и акриловыми красками можно работать, но масляные удобно в том отношении, что не сразу высыхает. Вот, можно растяжки делать, можно наложение делать, там, удобнее. То есть для меня это материал уже такой привычный, и только этими красками и хочется работать. Рәссамның эшләре белән танышырга чоллылар һәм шәһәр кунаклары килгән. Алар рәсемнәр буенча үз фикерләре белән уртаклашты һәм кайбер пейзажлар аларга таныш булу турында белдерде. Я сплавлялась по этим местам, у меня просто вот прям мурашит. Это чудо какое-то. Очень столько нежности. Посмотрите, сколько розовых оттенков нежных. Это прям бальзам для души. Все очень красиво, краски, чувствуется у художника, чувство света и цвета. Мы еще не все посмотрели, правда, но очень впечатлились. Бу 2026 елда картиналар галереясында тәүге күргәзмәләрнең берсе һәм шуларга шәһәрнең 400 еллыгы уңайыннан бүләк булып тора, диде картиналар галереясы директора. Сегодня мы каждый можем посмотреть и найти свои, может быть, какие-то родные просторы. Те речушки, озера, да, которые сегодня смотрят на нас, передают вот эту вот атмосферу духовности, атмосферу спокойствия. Экспозиция юбилей датасы авторның 60 елгына багышлана. Күргәзмәдә 113 тәкъдим ителә. Алар барысы да реализм мәктәбенең иң яхшы традицияләре буенча эшләнгән. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, яңалыклар. Тәмле үзенчәлекле һәм оригиналь товарлар, җылы һәм сыйфатлы киемнәр буларның барысында һәм башка бик күп нәрсәне бер урында сатып алырга мөмкин. Ярчауда халык ярминкәсе ачылды. Җитештерүчеләр, фермерлар, сатучылар продукцияның киң ассортименты белән сатып алучыларны сөендерү өчен бөтен Россиядән һәм якын чит илләрдән килгәннәр. Адрес элеккегечә калды. 32-нче комплекс янында Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон. Тәмле ризыкларны халык ярминкәсе тәкъдим итә. Сатып алучылар белорус казылыклары, диңгез заты ризыклары һәм Камчаткадан кызыл уылдык артыннан чиратка тезелә. Салатка ирбет чикләвеге кушыгыз, чәйгә шоколад һәм йогурттан чикләвек сатып алыгыз. И котлеты нравятся, и пельмешки нравятся, и голубцы. Все нравится. Главное, что там чувствуется вот домашнее все. Мясо не экономит. Чаи, орехи, рыба. Постельное белье, конечно, очень хорошего качества. В этот раз конину еще взяли. Пробовали, очень вкусную. Татарстанда 30 градуска кадәр салкыннар көтелә. Сезне җылы һәм йомшак бүрекләр җылытачак. Монгол трикотажының иң кырыс һава торышы да куркыныч түгел. Монгольские вещи – это вообще бесподобные. Я уже почти весь ассортимент у них купила. Я шапку хочу смотреть, примерить. Нравится очень. Кырым косметикасы яшьлек һәм матурлыкны саклап калачак. Якты сатып алулар һәм яхшы кәеф өчен 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет. Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты в «Слышу-вижу» со скидкой 12% до конца января.